сәләтле кызлар, җегетләр бик күп. Безнең иҗат, безнең культура дигән әйбер үсәчәк, булачак. Кемгә тапшырырга уже менә Аллага шөкер үсеп тә киләләр. Великолепное место, классные инсталляции, и что самое главное, это очень подготовленные дети. Я такого не ожидал. Прекрасная команда, прекрасная атмосфера, великолепные условия, и меня все безумно радует. Ышандырып әйтә алам. Бер тапкыр сәләткә килгән кеше ул мәңге моннан аерылмый. Әйтәм бит, сәләтне туярга кирәк аны. Монда булыр өчен. Сәләт ул шундый уңдырышлы җир кебек. Монда ниндидер элек утырткан орлыклар инде шытып чыккан, аларның үскәнен күрәсең һәм бу бик нык илһамландыра. Алга таба да ничектер юмарт рәвештә орлыклар чәчүне дәвам итәргә.